Сәлем, қадірлі достар, сәлем ижад сөйші тамашашыларыбыз. Жейнің тағын бір матур күнлерінің бірсінде йылдызлық мезгілері тапшыруы сізні телеэкраннар қаршында сәлемлей. Узған тапшыруда достар біз абитуриентлар білен сөйлештік. Нинди тұрмыш юлын сойларға, нинди оқу йортына кірерге, һәм шуның үшін нәрселер эшләргә. Шул сорауларға біз жауап табырға тырыштық. Әміне бүгінгі тапшыруда біз студент білен, әдірісірәге бір неше мезгілден, біраз вақыттан юғары білім оқу йортын тәмамлаушы егіт білен сөз алып барашақпыз. Әйдек заның білен яқынрақ таныш. Мне бы хотелось нарисовать мечту, солнце и ветер, молнию на лету. Мне бы хотелось нарисовать полет, ветер свободы, что меня вдаль несет. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Мне бы хотелось время нарисовать, чтобы навек улыбку твою поймать, чтобы навечно красок застывший цвет в рамке окна оставил свой силуэт. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Роман Широких достар яр шаллы егетте Созвездие йылдызлык фестивалінің гран-при иесі һәм ул бүген безнең белән элемтәдә. Роман, сәлем. Марина, привет. Марина, сәлем. Здравствуйте, Исән йылдызлык. Тамашачылар, барыгызга да сәлем. Роман, тамашачыларның үзең белән якынрак таныштыр әле. Мин берничә сүз әйттем, тик шулай да синең белән танышырга теләкләре бардыр дип уйлыйм. Минем исемем Роман Широких. Йылдызлыкта мин 10 тапкырлап катнашканмындыр. Төрле урыннар яуладым. 2 мәртәбә җиңә алмадым. 2 тапкыр 3нче урын алдым. 2 икенче, 2 беренче урын һәм 1 тапкыр гран-при яуладым. Йылдызлыкка мин кечкенә малай булып килдем. Гомердә дә конкурсларда җиңмәгән малай булып. И тут вдруг
Һәм кинәт Йолдызлык фестиваленең жюри әгъзалары миңа карата ышаныч белдерделәр һәм бу миңа эшләү өчен, алга таба бару өчен шундый күп көч бирде. Менә шулай итеп, икенче кече группадан алып, мин һәрбер категориядә катнаштым. Была война в другом тысячелетии, и невозможно в памяти стереть те письма треугольные в конверте и тех солдат, что презирали смерть. Как невозможно выстрадать Россию без той любви, что в сердце с юных лет. Прости, солдат, что смерть тебя косила, ты сделал все, чтоб я увидел свет. И в третьем, и в седьмом тысячелетии тебе, солдаты, слава и хвала. Прости, солдат, уходишь ты в бессмертие, а на церквях звонят колокола. Прости, солдат, что не был я с тобою, как ярко светит в памяти звезда, и голос командира рота к бою ворвался в мою душу сквозь года. Тебя я встретил у горы Поклонной, простой солдат, бессменный часовой. Ты не забыл еще предсмертных стонов, ты помнишь первый и последний бой. И в третьем, и в седьмом тысячелетии тебе, солдаты, слава и хвала. Прости, солдат, уходишь ты в бессмертие, а на церквях звонят колокола. Прости, солдат, тебе я поклоняюсь. Спасибо, что Россию сохранил. И только одному я удивляюсь, как выжил ты, поднялся из могил. Прости, солдат, за адское терпенье. Прости, солдат, тогда была война. Ты вспомнишь все на день поминовения, когда придет победная весна. И в третьем, и в седьмом тысячелетии тебе, солдаты, слава и хвала. Прости, солдат, уходишь ты в бессмертие, а на церквях звонят колокола. И в третьем, и в седьмом тысячелетии тебе, солдаты, слава и хвала. Прости, солдат, уходишь ты в бессмертие, а на церквях звонят колокола. А на церквях звонят колокола. А на церквях звонят колокола. Роман, тагын бер гадәти булган сораубыз, безнең яраткан сорау, фестиваль белән бәйле иң якты мизгелләрне искә төшерә аласыңмы? На самом деле, Дөресен әйткәндә, фестиваль үзе ул якты күренеш һәрбер бала тормышында. Аның ел саен уздырылуы зур бәхет. Без аны, шәхсән мин үзем, яңа ел бәйрәменнән, туган көнемнән дә ныграк көтә идем. Мин ел дәвамында аңа әзерләндем. Ниндидер бер сон билгесе төшерелгән диплом алу өчен түгел, ә янәдән дусларымны күрү өчен, жюри әгъзаларын, оештыручыларны. Чөнки без барыбыз да бер зур тату гаилә. Самый полный стиль, самый сильный ура.
синем море корабли. Может, потому-то и понятно морякам, что такое океан любви. Этим смелым парням и беда, не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Начертил на синем небе я тебя люблю, белым следом быстрый самолет. Кто поздравит с днем рождения девушку свою, так как это делает пилот. Этим смелым парням и беда, не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Девушки, я вас не слышу! Эй! Этим смелым парням и беда, не беда, путеводная им помогает звезда. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь, не стоит им дарить свою любовь. Роман, мен білгенімше сен ижади хөнәр вәкілі болырға ойламаған едің. Шының турында бірнеше сөз сөйлеп бер әлі, неше келдің сен бұл жыршы болуыңа? Әйе, бұшыннан да шулай, 9 сыйныфны тамамлағаннан соң мен күллиетке оқырға кірдім. Миңа музыка күллиетіне кірсем, бұл бик күтілген хәл болыр деп тыйылды, һәм мен иқтисадшыға оқырға кірдім. Ләкин мен музыка белән шөгыльләнүне дәвам иттем, төрле бәйгеләрдә катнаштым. Күллиетне тәмамлаганнан соң миңа армияга чакыру кагазы килде. Һәм шул ук вакытта Мәскәүдә Александров исемендәге ансамбльдә 1 еллык сроклы хезмәт итү тәкъдиме дә булды. Ансамбльдә мин 1 ел хезмәт иттем. Һәм икенче концерт составы белән мин бөтен Россияны гизеп чыктым. Без күп кенә хәрби шәһәрләрдә булдык, хәрби өлешләрдә, медицина хәрби өлешләрендә. Бик күп концертлар куйдык. Һәм менә шунда мин Гнесина исемендәге институт профессоры белән таныштым. Ул миңа академик җырлауга бераз күзләремне ачты. Һәм операга юнәлеш күрсәтте. Мин шул өлкәдә шөгыльләнә башлавымны теләп. Мин аның тәкъдимен кабул иттем. Шөгыльләнә башладым. Аннан соң мин өйгә әйләнеп кайттым да, максат итеп Созвездие йолдызлык фестивалендә гран-при алуны куйдым. Һәм минем килеп чыкты. Педагогларым ярдәме белән, дусларым булышлыгы аркасында. Менә шулай итеп тәмамланды тормышымның бу өлеше. Хәзер мин Санкт-Петербург шәһәрендә инде 5 ел яшим. Башта монда мәдәният институтында укый башладым. Соңыннан Римский-Корсаков исемендәге Санкт-Петербург консерваториясында дәвам иттем.
в скором времени ее... Узакламай мин аны тамамлаячакмын. Ну, это Ләкин уже бу будет инде совсем другая история. башка тарих. Stasera Nina mia son mandato, te lo dirò. Colada mi dispiace ancora ingrato, io farlo un po'. Colada accende il fuoco ma si fucina e lascia stare. E non ti corra presso, ti struci a riguardare. Vjamutjam sla, lesti, vjamutjam sla. Funikuli, funikula, funikuli, funikula. Vjamutjam sla, funikuli, funikula. Funikuli, funikula, funikuli, funikula. Vjamutjam sla, funikuli, funikula. Mantiamo dalla terra la montagna, o passo c'è. Si vede Francia, proci la Spagna, io vedo te. Cerrate con le fugne del tuo fato, in ciel si fa, si come il vento, voglio scato e siamo ce là. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Vjamutjam sla, funiculi, funicula. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Vjamutjam sla, funiculi, funicula. Шуннан да Роман бик қызықлы тұрмыш юлың, сен бик дұрыс юл сайладың деп әйтергә кирәк. Ә менә бүгенге көндә синең тормышың ничек үтә, нәрсә белән шөгыльләнәсең? В данный момент я начинаю... Хәзерге вакытта мин башлангыч опера җырчысы, Санкт-Петербург консерваториясының опера студиясе солисты һәм Зазеркалье театры артисты. Также Шулай ук тормыш иптәшем һәм партнер белән ярты ел элек без үзебезнең иҗади киңлекне ачтык. Балаларны без музыкага өйрәтәбез, уен коралларында уйнарга, вокалга, сольфеджио, рәсем ясауга, бию һәм башка кызык әйберләргә. Цветных огнях, веселый праздник.
Мен әйтергә кирәк, балалар белән шөгыльләнү синең инде каныңда һәм инде иҗат юлы, ул әлбәттә синең күңелеңдә, сине бер дә ташламый һәм тормыш иптәшең белән дә син менә шушындай бик яхшы, бик дөрес юл сайлап балалар белән шөгыльләнәсез. Бик зур рәхмәт, шуның өчен әфәрин. Тапшырубыз ахырына якынлаша Роман, һәм инде менә абитуриентларга, һәм инде йолдызчыкларыбызга, тапшырубызны караучыларыбызга нинди теләкләр юлар иде? Друзья, Дуслар, занимайтесь тем, что нравится. үзегезгә ошаган әйберләр белән генә шөгыльләнегез, хоббины һөнәргә әйләндерегез. В учебе будьте Укуда жадными до белемгә знаний. бик Берите от соран мастера булыгыз. всё, что можно Мастердан взять. ала алганыгызны алыгыз. И успех всегда Уңыш сыры бик довольно җиңел. Хезмәт, Работа, любовь, хезмәткә мәхәббәт, тому, яраткан что ты һөнәрегезгә мәхәббәт һәм максат сила көче. воли. Сезнең уверен, у вас барысы всё да получится. килеп чыгачак. Югары Не максатларны бойтесь куярга ставить курыкмагыз. перед собой больших Сез целей. һичшиксез барысына да обязательно всё достигнете. ирешәчәксез. Sono solo e sono l'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Sei, non ci sei, tu con me, su le finestre. Mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò. Quando sei lontana sono l'orizzonte, mancano le parole. E io solo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li rivivrò, con te partirò
Амин шулай булсын, барлык роман юлаган теләкләр чынга ашсын. Романга без бик зур рәхмәт әйтеп, аның белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт, Марина, рәхмәт тамашачылар. Бүген монда сезнең белән булуыма мин бик шатмын. Барыгызга да иҗади уңышлар. Тапшыруыбыз да, дуслар, ахырына якынлашып килә. Без ышанабыз. Сез бу тапшырудан үзегез өчен күп мәгълүмат туплагансыздыр дип уйлыйбыз. Һәм инде, дуслар, нинди генә тормыш юлы сайламасагыз да, аның дөрес булганында һич тә шикләнмәгез. Алга атлагыз. Исән-имин булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.